Йөрәк чакларыңда син бит ул башка идең. Сөюемә җавап итеп мине газапка төрдең. Юк кирәкми берни синнән, юк кирәкми сөюең, юк кирәкми ялган булган мин яратам диюең. Нигә алай дигән сүзгә аңа җавап эзләми? Беләсеңме синең белән мин калырга теләмим. Юк кирәкми берни синнән, юк кирәкми сөюең, юк кирәкми ялган булган мин яратам диюең. Юк кирәкми берни синнән, юк кирәкми сөюең, юк кирәкми ялган булган мин яратам диюең. Юк кирәкми ялган булган мин яратам диюең, мин яратам диюең.